Xayrlı gün dostlar. Bugün biz Aydar Rakipov'ның benim abimның Sirenler дип исемләнгән җырын карап үтербез. Яздырылган җырны йөкләмә буенча күчеп карый аласыз. Сүзләре, аккордлары тасвирлауда. Иң элек аккордларны карап киттек. Җыр башлана H7 аккордыннан. М, Д, Г, С, АМ, Д, Г, H7. Сол кулны карадык, күчәбез уң кулга. Шушының белән видео дәрес тамам. Әгәр дә ул сезгә ошаса, бармакны өскә күтәрегез. Әлбәттә, каналга язылырга онытмагыз һәм видео язма белән бүлешегез.